Республикала халыктың яшәү шарттарын, социаль хәлен яхшыртуга зур игътибар бирелә. Айрылса яшьтәр, яшь гаиләләрнең торлак шарттарын яхшырту яһәтеннән мөһим саралар күрелә, дәүләт ярдәме күрһәтелә. Бүген Күгәрсен районының Мурак авылында авыл биләмәләренең тоторыклы үсеше федераль максатлы программасына яраклы агросәнәгать комплексында, фермер хуҗалыкларында һәм социаль өлкәдә эшләгән гаиләләргә һәм белгечләргә торлак сертификаттары тапшырылды. 10 гаилә арасында яшьтәр, күп балалы гаиләләр булуы аерылса куанычлы хәл. Сарат авылында яшәүче Асылбаевтар гаиләһендә 5 бала тәрбияләнә. Улар сертификат ярдәмендә йорт кураһын зурайтырга ниятләйдәр. 7 ел элек торган идек. Аны янихәт бирделәр. Алла бирһә, өйбезне бетерергә дип торабыз инде. Үзебезнең хуҗалык, мал-туар, кышкырт бакса, шуның менән яшәйбез. Тәшим тәвәккәндә мал караусы булып эшләй. Үзем әле бәләкәй баламнан өйдәмен. Кызлар зур кызым бүген ула 5нче курста, икенчесе ветеринарияла 3нче курста. Малай 8дә, 2 бәләкәс кызыкка өйдә инде. Муракта яшәүче Азаматовтар гаиләһендә 2 малай үсә. Киләсәктә улдарыбызга берәй һылу алып кайтырга ине тей Азаматовтар. Яшь гаиләләргә ярдәм итүгә юнәлтелгән дәүләт ярдәмын, менә сертификатты кулга алуыбыз менән бүген бик шатбыз. Без аны сиратта торып 5 ел көттек. Менә ниһаять бүген шундый бәхет эләкте безгә. Зур рәхмәт район хакимияте башлыгы Гайса Гыйлметдин улы Янбаевка. Менә яшь гаиләләр шулай итеп дәүләт программаларында катнашып торһыннар. Яшьтәр бит инде безнең илебез терәге, илебезнең киләсәге, шулай итеп программаларда катнашһыннар. Киләсәктә яшьтәргә исәнлек, һаулык, бәхетле гаилә бәхете теләйм. Әйткәндәй, бүгенге көндә Күгәрсен районында 127 гаилә ошо программа нигезендә сиратта тора. Бер тапкыр бирелә торган был дәүләт ярдәме йорт төзү, башланган төзелеште төвәлләп кую яки булган йортка төкәтмә төзү, өй һатып алуга юнәлтелә ала.